Девушка, извините, пожалуйста, можно вас отвлечь на 5 секунд? Здравствуйте. Да, здравствуйте. Мы сочиняем песни. Можете послушать нашу новую песню и оценить? Давайте. Неше тапкыр инде язлар җиткән, неше тапкыр инде көзләр үткән, ә син һаман да шул килеш. Еллар йөзләреңә эз салмаган, еллар күзләреңнән ут алмаган, сиңа бүген дә 18. Сиңа бүген дә, сиңа бүген дә, сиңа бүген дә 18. Сиңа бүген дә, сиңа бүген дә, сиңа бүген дә 18. Ну что, как вам? О, классная зажигательная песня. Я бы послушала еще. А Стой. песня вышла уже? Нет еще. Стоит ее доделывать и выпускать. Да, конечно. Я бы Хорошо. послушала с Спасибо. Спасибо вам большое.